Исәнмесез, хөрмәтле моң яратучы, милли музыка уен коралларын яратучы, халык иҗатын яратучы тамашачыларыбыз. Без бүген Төркмән дутары турында сөйләшербез. Төркмән дутары турында сөйләшкәнче, без әйдәгез әле Төркмәнстан турында бераз мәгълүмат ишетеп китик сезнең белән. Төркмәнстан ул Урта Азиядә урнашкан дәүләт. Анда төркмәннәр яши. Төркмән теле агус, төркиләрнең агус семьялыгына керә. Аларның теле татарныкынан бераз аермалы буларак, алар төркләргә, үзбәкләргә якынрак була инде телләре. Инде көньяктан Төркмәнстан, Афганистан һәм Иран илләре белән чиктәш, төньякта Казахстан һәм Үзбәкстан илләре белән чиктә тора. Инде шулай ук чикләре аларның Каспий диңгезенә барып тоташа. Кайсыдыр елны безгә риваять төркеме белән Ашхабад шәһәрендә, Ашхабад ул Төркмәнстанның баш каласы, Ашхабад шәһәрендә Нәүрүз бәйрәмендә кунак булырга насыйп булды. Менә шунда инде без беренче тапкыр дутар исемле уен коралын ишеттек. Нинди уен коралы соң дутар? Дутар ул ширтмәле, кыллы, борынгы уен коралы. Ул безнең думбра белән, Алтайдагы тапшур белән, кыргызларның кымузы белән якын тугандаш музыка уен коралы. Ләкин, мәсәлән, үзбәктә дә бар дутар уен коралы, ләкин, мәсәлән, үзбәкнең дутары ул озынрак була думбрага караганда, төркмәннәрнең дутары ул киресенчә кыскарак була. Дутарны ясыйлар тут исемле агачтан. Ул шундый кара, яңгыравыклы агач. Ул агачның яше кименнән 50 яшь булырга тиеш. Соңыннан бүгенге көндә кылларны ясыйлар металлдан. Элекке вакытта кылларын ясыйлар иде ефәктән. Шуңа күрә аның тавышы бик йомшак, бик матур. Кыллары бүгенге көндәге кыллары бик нәзик, бик нечкә. Дутар турында тагын бер мәгълүмат. Дутар уен коралын ясыйлар тулайым бер агач кисәгеннән. Руслар әйтәр аны долбленка дип. Агачны кисәләр һәм артык җирләрен алып ташлап, чыгып казып, аның формасын китереп чыгаралар. Дутарда халык җырчылары уйный. Халык җырчыларын Төркмәнстанда бахши дип атыйлар. Аннан соң башка исемдә бар, сазанда яки сазанда. Ударениесен бәлки дөрес куймаганмындыр. Гомумән бахши сүзе багышлау дигәнне аңлата. Халык җырчылары багышлыйлар үзләренең җырларын, дутардагы уенын нәрсәгәдер багышлыйлар. Ниндидер булган вакыйгаларга, ниндидер булган шәхесләргә багышлыйлар үзләренең җырларын. Бүгенге көндә дутарда, Төркмән дутарында Төркмән дәүләт музыка көллиятендә барлык нечкәлекләрне өйрәтәләр. Һәм Төркмәнстанда бар бахши дигән халык исеме. Мондый исемне теләсә кемгә бирмиләр. Мондый исемне бирәләр бар тик гомерен халык иҗатына, дутарга һәм милли музыка уен коралларына багышланган шәхесләргә бирәләр. Бүгенге көндә Төркмәнстанда иң танылган дутарчы бахши ул Бахши Шукур. Бахши Шукур ул бик көчле музыкант. Ул хәтта Персиягә барып, Персиядагы музыкантлар белән бәйгедә катнашып, аларны җиңеп, үзенең туганын тоткынлыктан коткара. Менә шушы тарихка нигезләнеп, Төркмән фильм «Состязание» яки Бахши Шукур дип аталган кино төшерә. Хәзер сүздән музыкага күчик. Бездә кунакта бүген махсус музыкант. Ул Төркмәнстаннан Кояш исемле инструменталь ансамбль белән бергәләп Шәрык базары исемле фестивальгә килгән музыкант. Аның исеме Сәхбәт Анамурадов. Ул безгә «Состязание» исемле кинодан җыйган махсус өзекләрне бер попурига җыеп безгә уйнап күрсәтер. Әйдәгез бергәләп чын Төркмәнстан дутарын тыңлап китик.
Ничек сезгә тамашачылар ошадымы? Сәхбәтне кунакка чакыраш беренче булып мин аңа думбраны тоттырган идем. Думбраны алды да һәм нинди музыка чыга дип уйлыйсызмы? Әйе, әлбәттә, төркмән музыкасы чыкты. Иң мөһиме, кайда музыкант тәрбияләнә, нинди шартларда үсә. Әлбәттә, ул төркмән музыканты төркмәнчә уйный. Шушының белән безнең сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.